Һәм бүген безнең тема ул кешенең колы булу. Һәм бу теманы калган теманы сөйләгәндә мин сөйлим инде гомумән бөтен җәмгыять турында, мөселманнар турында гына түгел. Чөнки алдан әйтеп куймасаң, кеше уйларга мөмкин, вәгазьне тыңлаганнан соң, әйтеп уйларга кыланса, һәм уйлый һәм шулай әйткән сүзләр дә юк түгел. Әйтәләр, әйтергә мөмкиннәр, менә аларның мөселманнарның андый проблемалары бар инде. Алар инде шулай, аларның проблемалары булмый калмый. Ә менә без инде, без инде шундый яхшы кешеләр, без бөтен яктан камил. Һәрвакыт шулай була, чагыштыралар иң булдыксыз мөселманны һәм иң яхшы дөньяви кешене чагыштыралар һәм вот менә дин ул шулай. Алай булмасын, бу бүгенге проблема кагыла бөтен кешегә, бөтен җәмгыятькә, мөселманнарга гына түгел. Гомумән, бүгенге көндә рәсми рәвештә коллык беркайда да рөхсәт ителгән түгел, берничә илдә генә ул бар. Ләкин инде рәсми булмаган рәвештә шактый гына илләрдә ул бар. Һәм без беләбез, күргән күрәбез, коллыктан котылыр өчен кеше диңгез аша, нәрсә йөзә, шуңа атланып, үлсә үләм, кол булып яшәмим дип кача. Кешенең кол буласы килми, икенче кешенең, бер яктан караганда. Һәм инде дин күзе белән караганда, ислам дине коллыкны бетермәгән булса да, ләкин ислам динендә коллык хупланмый. Аның инде коллык хупланмый дигән җире юк, ләкин гомумән хәдисләрдән Коръәнне укысагыз, һәм инде гомумән санала колны азат итү иң яхшы гамәлләрнең берсе, инде начар гамәл эшләсә яисә хата җибәрсә, кеше иң беренче ул котылу шушы гамәлен каплар өчен Колны азат итү тәкъдим ителә, колы булса иде. Бүгенге көндә инде шуңа күрә коллар юк, без инде бүтән юллар белән каплыйбыз гөнаһларыбызны. Шуңа күрә күбесе дә коллыкны ислам динендә хупламаган. Күп кенә сәхабәләр радиаллаһу анһум, алар инде мөселман колларын үз акчаларын сатып алып, алар йөрмәгән дә, сатырга кирәк дип инде. Бу бит кешенең малы. Әйтү килеп чыга балыннан башлап. Кешенең малы ул аның хокукы, аның хокукы бар үз малына. Шуңа күрә алар аны сатып алганнар һәм үзләре азат иткәннәр. Менә бу дөрес юл, безнең өчен дә инде күркәм мисал. Ләкин бүгенге көндә рәсми рәвештә андый бер кеше икенче кеше кол булу безнең илдә ким дигәндә инде ул юк очратырга бик сирәк туры килә. Ләкин бар, икенче яктан килеп чыга, бүгенге көндә зур проблемаларның берсе, кеше үз иреге белән икенче кешенең колына әйләнә. Бу каян килә? Чөнки коллык ул кешенең күңеленең халәте. Кеше үзеннән үзе хуҗа түгел, бүтән кешегә тулысынча үзен тапшыра. Мөслим, мөэмин, мөселман кешесе, ул тапшыра үзен тулысынча Аллаһ Тәгаләгә. Без буларга тиеш Аллаһ Тәгаләнең колы. Аллаһ Тәгаләнең колы булу, ул инде бер дә хурланган гына юк түгел, бу иң зур дәрәҗә. Ләкин ике кешенең колы берьюлы була алмыйсың, ике затның берьюлы. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең колы икән, без кеше колы булырга тиеш түгел. Күңелебездә. Күңелебез белән икенче кешегә шулкадәр каты бәйләнергә без тиеш түгел, кол дәрәҗәсенә. Һәм моңа без мисаллар да күрәбез, дөньяда карасак, игътибар белән карасак, ничек бер кеше икенче кешегә колга әйләнә. Аермасы безнең күңелебез халәте. Аллаһның колы икән, без һәрбер гамәлебезне эшләгәндә, сөйләгән сүзләрне сөйләгәндә, Аллаһ Тәгалә безнең белән разый булырмы? Ул аңарга ошармы безнең эшләгән эшләребез? Шул турыда төп безнең уебыз була. Кеше колына әйләнсәк без, ул кешегә минем ошар микән эшләгән гамәлем? Һәм кеше сизә моны һәм аның белән манипулировать дип әйтә була инде, аның белән җитәкчелек кыяфәтенә керә, колның хуҗасына әйләнә. Миңа бүген бу ошамады, миңа теге ошамады, син миңа тагын әкиятләрдә килә, минем өч, өч теләгемне үтә, өчне үтәгәч, тагын өч. Һәм аның чиге юк. Менә бу без фикер. Һәм шушы юлда кеше Аллаһ Тәгалә разый булган гамәлләр дә кылырга мөмкин. Һәм шуңа барып та җитә кеше колы булу. Һәм бу хупланмый ислам динендә. Бигрәк тә без әти-әнидән башласак, әти-әни колы булу да хупланмый. Әти-әнигә без хөрмәт күрсәтергә тиеш, алар сүзләрен тыңларга тиеш, ләкин чыгармалар бар. Бу Локман сүрәсендә 15 аятьтә килә. Мисал өчен, әгәр дә Әти-әниегез сезне диннән чыгара торган юлга чакыра икән, аларны тыңламагыз. Бу башта әмер ителә. Бу очракта без әти-әнине тыңларга тиеш. Без кол түгел, әти-әнинең колы түгел. Без Аллаһ Тәгаләнең колы. Әти-әнигә хөрмәт күрсәтәбез, тыңламыйбыз, ләкин хөрмәт күрсәтәбез. Икесе ике аерма. Безнең күңелебез аларга. Иң беренче Аллаһка бәйләнгән, әти-әниләргә түгел, иң беренче Аллаһка бәйләнгән. Шуңа күрә бүгенге көндә киң таралган коллыкның икенче бер төре һәм ул хәдистә дә килә. Ул хәдис, хәдис инде әйтмибез инде, ул пәйгамбәребез үз саллаллаһу галәйһиссәлам бу сүзләрне әйткәндә, сәхабәләр радиаллаһу анһу аны тыңлаганнар, ярар, ярар дип, алар аны инде ул кадәр аларга тырышып утырмаганнар, чөнки ул вакытта ул аңлашылмаган. Бүгенге көндә ул тормышка ашты, ул хәдистә килә, кыямәт көне җитмәс кайчан, кайчан Кол хатын үзенең хуҗасын тутырганчыга кадәр. Ул вакытта ул бит инде андый булмаган, хатын-кызның халәте анда инде бик аянычы һәм ул икенче төрле булган, һәм инде ул турыда уйламаганнар. Менә бүгенге көндә без аны карасак, үзебезнең тормышыбызда бигрәк тә карасак, кешенең кешелегенә караганда, безнең балаларыбыз, безнең хуҗаларыбызда күп вакыт әйләнеп бетә. Чөнки аларга ярарга тырышып, Яисә, ярарга тырышып, бүтән кешенең баласыннан калышмасын дип, аңарга да шундый белем, аңарга да шундый киемнәр дип салырып, колларына әйләнәбез. Ул инде ул безнең Аллаһны онытабыз, балабыз турында гына уйлый башлыйбыз. Бу инде килеп чыга һәм ул ул кеше өчен дә файдалы түгел, кемгә без кол кыяфәтенә керәбез ул кешегә карата. Чөнки ул да бозыла, без дә бозылабыз. Ул да Аллаһ юлыннан тайпыла, без дә тайпылабыз. Үзебезне бүтән кешене дә бозабыз. Һәм шул юлларның берсе тагын инде ул киң таралган бүгенге көндә, ул телефонның колы булу. Яисә гади телефонның колы, яисә андагы программаларның колы, яисә кеше бит чыга алмый. Мөселманнар группаларында да бер-берсенә җибәреп кенә торалар. Көне буе 24 сәгать белән карап утырырга була, синең гыйбадәт кылырга вакытың да калмый. Гомумән алганда, әйтергә кирәк, телефон, компьютер ул куллана белгәндә, пычак та бит ул кайчагында файдалы, кайчагында зарар китерә. Бу да бик куркыныч әйбер, әгәр дә куллана белмәсәң. Куллана алмасаң, син аның колына әйләнәсең. Куллана белсәң, анда вәгазь язырга була, анда Коръән укып өйрәнергә була, Коръән анда укырга була, анда гарәп телен өйрәнергә була, фикһ белемнәрен алырга була, үзеңнең тормышыңны тәртиптә алып барырга була, анда намаз вакытларын карарга була, будильникны куярга була, иртәнге намазга вакытында торырга. Файдасы күп. Ләкин шул файдасы күптән чигеннән чыкса, кеше ул аның колына әйләнә. Кол булганда, ул аңардан башка булса, кеше үзен күңелендә тынычлык югалта. Бу нәрсә дигән сүз, бу миңа тулысынча бәйләнгән дөрес. Һәм телефоның артында күп вакытта кемдер тора. Бүгенге көндә мошенниклар бар. Күп кенә кешеләрне телефон аркылы ул уйлыйсың булмас дип, Шуңа күрә мин телефонны алганым юк бүтән, танышмаган телефон, шуңа күрә кайсы кеше үпкәли дә, ник телефонны бирмисең, бирергә мөмкин, дип белеп куйды, аны бара алмыйм. Чөнки анда нинди генә шайтан булмас, трубканың икенче башында. Аны бит күреп булмый, белеп булмый. Анда алай әйтергә ярамый, мин инде хак мөселман, мин каршы тора алам дип. Алай үзеңне зур дәрәҗәгә күтәрергә кирәк түгел. Шайтанның юллары бик күп. Шуңа күрә анда Банкта эшли торган зур гына кешеләр дә, шул үзен банкта эшлим дип әйткән кешеләрнең алдавына ышанып, үзләренең акчаларыннан корып калганнары әз күңел мисаллар. Шуңа күрә бу бик куркыныч. Чөнки кешенең бар сакланган сакланырга кыен җирләре үзе өчен. Шайтан, шайтан аның керә торган юлларын таба. Шуңа күрә безгә сакланырга кирәк. Һәм икенче яктан, бүгенге көндә киң таралган, мөселман арасында гына дип әйтәсе килми, ул инде гомумән җәмгыятькә киң таралган, без телефон аркылы бүтән кешенең колына әйләнәбез. Ниндидер хатын-кыз ошый икән ир-егеткә, ул аңардан көтә ниндидер хәбәр, язмас микән, йә ул язып җибәрә, мин сине яратам дигән кебек инде, шундый сиңа ошыйсың, һәм көтеп утыра көне буе, нәрсә дип җавап алыр микән. Һәм ул нәрсәгә әйләнә? Бөтен күңеле белән колга әйләнә. Әгәр дә Берәр анда смайлик килсә, аңарга менә бу менә кояшлы көн, ялкынлы көндә аңарга, салкын көндә ул чыгып чабарга мөмкин, шатланып җитә алмыйча. Чөнки ул аңарга кирәк түгел, менә бүгенге көндә кояшлы көн, аңарга кирәк менә шул телефоннан бер смайликның килүе, ул шуның кулына әйләнгән. Аның тормышы шуңа бөтенесе калган. Ул Аллаһны да оныткан, бөтенесе намазны да укыганда укырга мөмкин, автомат рәвештә. Гомумән, ул көтә, көтә, көтә. Әгәр дә килмәсә, аңарга инде менә мондый кояшлы, җылы, матур көндә бер дә рәхәт түгел. Ул кайгырып утыра, кайчан килер, кайчан килер. Менә бу инде мисал, кеше ничек икенче кешенең колына әйләнә. Һәм ул, киресенчә, колын да ярата, болай ярата түгел, сукыр инде. Хатын-кызларга да ул инде шундый ук дәрәҗәдә кагылышлы. Һәм икенче кешенең колы булырга мөмкин, әгәр дә кеше бергә аның белән эшләсә начар гамәл. Икенче кеше аңа да һәрвакыт искә төшереп торачак, син намаз укыган буласыңмы, ә мин син вакытта син минем белән шуны эшләдең түгелме? Һәм ул кешенең колына да әйләнергә мөмкин. Һәм бу бер юл, икенче юл, кеше икенче кеше сиңа яхшылык эшләсә, син аның колына да әйләнергә мөмкин, ул һәрвакыт исенә төшереп торырга мөмкин синең. Мин теге вакытта сиңа ярдәм итмәгән булсам, син кем булыр идең әле? Һәм һәрвакыт үзенә бәйләп куя шундый рәвештә. Болай без шулай ук күңелебез белән бу кешегә бәйләнгән булабыз, ул безне безгә үпкәли күрмәсен. Һәм бу турыда әзрәк сезгә ял булсын өчен Хаҗи Насретдин турында бәләкәй генә мисал. Ул болай шулай иптәш белән барып төште яңгырлы көнне, җыелып торган суга егыла яза, таеп китеп. Иптәшен тотып кала. Егылудан саклап кала һәм ул юешләнми, чип-чиста килеп кала инде. Һәм бу иптәш аңа һәрвакыт, кайда гына алып барсалар да, кайда гына керсәләр дә, кунакка барсалар да, һәрвакыт әйтә, Хуҗа, хәтерлисеңме, теге вакытта мин сине тотып калдым. Менә тотып калмаган булсам, син шундый пычрак, юеш булыр идең. Һәрвакыт бу аңарга хуҗаның сыенда туйдыра, ә ул аңарга нәрсә эшли? Ул безнең өчен дә шундый мисал, күркәм, гади генә. Ул икенче тапкыр яңгырлы көнне ул иптәшен кулыннан тотып алып китә, таба бер җыелып торган суны һәм шул суга тәгәрәп ауный һәм әйтә, Менә син мине теге вакытта тотып калмаган булсаң, мин менә шушындый юп-юеш булыр идем. Менә күрдеңме, Михаил, юп-юеш, күңелең булдымы? Хәзер инде бүтән сөйләмә, дип, ул бу холыктан котыла. Чөнки иң кыены, кешенең кол булып йөрү. Күңелеңне үзеңә хуҗа тот, бүтән кеше сиңа хуҗа. Һәм менә бу сөйләгәннән соң кеше уйларга мөмкин, бу бик кыен икән тормыш, холыкның юллары бик күп икән, үзеңне үзеңне нәрсә эшләргә дип инде аптырап калырга мөмкин. Ләкин алардан колы булган кешегә бу бик җиңел. Чөнки без беләбез сүрәләрдә, һәм инде мисал өчен Талак сүрәсе икенче аяте, Әгъузу билләһи минәш-шәйтанир-раҗим, Мән яттәкиллаһу вә мән яттәкиллаһу яҗгәл ләһу мәхраҗа. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем Аллаһтан курка, тәкъва, аңарга Аллаһ Тәгалә мәхраҗ чыга торган җирне ясый, бирә генә түгел, күрсәтә түгел. Чөнки күрсәтә ул, килеп чыга, кемдер ясаган, Аллаһ аны күрсәткән генә, Аллаһ Тәгалә күрсәтүче генә түгел, ул барлыкка китерүче дә, чыгу юлын барлыкка китерә һәм көтмәгән җирдән ризыкландыра ул кешене. Шуңа күрә Аллаһның колы кеше аңарга үпкәләүдән курыкмый, ул аның үзенең Раббысы бар икәненә, Раббысы аңарга чыгар юлны ясарына ышана һәм кеше колы булуыннан, кешенең колы булуыннан үз-үзен саклый. Һәм бар динебездә күркәм мисал, менә бу коллык турында, аны ул кешеләргә шулкадәр ошый, кайсы кеше аны үзенчә аңлый, ләкин төрле кеше төрлечә аңларга мөмкин, ул Йосыф галәйһиссәлам кыйссасы һәм ул инде сүрәдә килә, аерым бер сүрә Коръәндә бу кыйссага багышланган, һәм инде ул сүрәгә нигезләнеп, Күп кенә китапларда Йосыф Зөләйха һәм яисә Кыйсса Йосыф, алар күбесе килә, чөнки халык бу хикәяне, кыйссаны ярата. Ә асылда ул нәрсә? Безнең өчен зур хикмәт. Менә бүгенге тема буенча. Йосыф галәйһиссәлам, аның абыйлары, аның хуҗасы, хуҗаның хатыны, чагыштырып карасак, абыйлары ирекле, ләкин алар үзләренең нәселләренең колы. Алар куркалар, Йосыф галәйһиссәлам өстенлек алыр, әтисе аны күбрәк яраткач, өстенлек алыр, аларга бернәрсә калмас дип. Һәм инде үзләренең нәселләренең коллы булуы аркасында алар аны юкка чыгарырга уйлыйлар һәм инде коега аталар. Йосыф галәйһиссәлам шуннан соң коедан аны инде алып саталар, ул кол хәленә кала, саткач, аны кол итеп саталар һәм ул кол дәрәҗәсендә кала. Кол була, асылда кол сатып алганда. Һәм ул хуҗасының колы була, зур түрәнең Мисырдагы колы була. Һәм инде аны сынау өчен шундый вакыйга, хуҗаның хатыны Йосыф галәйһиссәлам бик күркәм кыяфәтле булгач, яшь егет кызыга. Менә бу килеп чыга Йосыф галәйһиссәлам кол, ә хуҗаның хатыны ирекле хатын. Ләкин үзенең нәфсенең колы булуы сәбәпле, ирекле хатын кол Йосыф галәйһиссәламнән түбәнчелек хәлгә төшә. Ул ялына, сорый, үтенә һәм инде ахыр чиктә аны көчләп үзенә буйсындырмакчы дип әйтергә кирәк инде, үзенә каратасы килә, чөнки аның нәфсесе тели Йосыф галәйһиссәламне яратуларын. Ә Йосыф галәйһиссәлам, киресенчә, асылда кол булуына карамастан, бирешми, курыкмый, бу хатын бит инде хуҗасының хатыны, аңа да каршы килсә, аңа да кыен булырга мөмкин, ләкин ул курыкмый һәм ул үзенең нәселенең дә колы булмый. Ул бит инде яшь егет, ә хуҗа хатыны матур хатын була, ул аны кызыктыра, аңарга җиңел булмый, ләкин ул ярдәмгә мөрәҗәгать итә Аллаһ һәм Аллаһ аны коткарып кала бу хәлдән, гөнаһка керүдән коткарып кала. Һәм ул монда тагын нәрсә эшләргә мөмкин Йосыф галәйһиссәлам? Ул әйтергә мөмкин, мин бит кол асылда, мин нәрсә эшли алам инде, ул бит хуҗаның хатыны, мин мәҗбүр булдым шундый начар эшне эшләргә дип. Бу безнең тормышта килеп тора бугай. Шундый аклану, мин инде булдыра алмадым дип, мин мәҗбүр булдым. Ләкин ул ул моңа кереп китми, миңа бар Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә генә риза, ризалыгы өчен генә мин яшим. Һәм аның өчен ул аның шушы Хуҗа хатынга каршы килү аркасында бер-ике ел инде аның төгәл инде бер күпмедер вакыт төрмәдә утырып чыга. Һәм аның төрмәдә утыру була сәбәпче аларның юллары. Моны без юлларын без белеп бетермибез. Төрмәдә утыру аркасы аның бер юлы килеп чыга инде. Аның югары дәрәҗәгә күтәрелүенә Аллаһ аны күтәрә, ләкин төрмәдә утырып чыгу аркылы күтәрә. Һәм кол Йосыф галәйһиссәлам Төрмәдә үзенең күрсәтә осталыкларын, төшләрне юрый белүләрен һәм инде гомумән хикмәтле кеше икәнен белеп үсте. Ул турыда информация барып җитә ил хуҗасына һәм инде ул аны куя, ул илне үрдә зур дәрәҗәдәге җитәкче итеп куя. Зависит итеп була инде. Төп эшләрне алып баручы кеше итеп куя. Күрәсезме, аларның колы булу аркасында, алар кол кешене күтәрә иң зур дәрәҗәгә бу илдә. Һәм ул иң кызыгы килеп чыга. Үзе кол булып, шундый дәрәҗәгә җитә һәм ул үзенең ирекле абыйларына ярдәм итә. Ярдәмгә туганнарына ярдәм итә. Хәтта иң беренче, иң башта ул бу илгә килгәндә кол булган булса да. Шуңа күрә без күрәбез, әгәр дә Аллаһ белән кол булабыз икән, Аллаһ Тәгалә безне югары югары дәрәҗәләргә күтәрә, калдырмый, үзенең рәхмәтеннән калдырмый. Ә бүген әйтәсе килгән сүзләрнең нәтиҗәсе нинди? Бу Сүздән шундый нәтиҗә чыгарырга ярамый, менә сез кайтасыз да, яисә телефоннан сезгә хат язайсы, кереп чык әле магазинга, кибеткә әйбер алырга, сез аңарга җавап язып җибәрәсез, яки шалтыратасыз, мин синең колың түгел, үзең бар да ал, миңа мәчеттә өйрәттеләр синең белән сөйләшергә. Бу, бу без максат түгел. Без яхшы мөнәсәбәттә булырга тиеш. Яхшы мөнәсәбәттә булырга тиеш. Без сөйлибез күңелебезнең халәте турында. Мөнәсәбәтне бозырга дигән сүз түгел. Без кешегә, хатынга, дусларыбызга карата яхшы мөнәсәбәттә. Дуслар дигәндә, нинди ситуация килеп чыгарга мөмкин, алар безне кунакка чакыра, өстәлдә анда хәмер тора, мисал өчен. Алар да килмәсә, үпкәлибез. Монда килеп чыга, аларны кулга әйләндерергә була, алар үпкәләмәсен, алар миңа кирәкле. Ләкин без әйтергә тиеш, үпкәләсәң, әйдә үпкәлә. Мин Аллаһның колы, Аллаһ ризалыгы өчен синең яныңа килә алмыйм. Булмаса, хәмер, рәхәтләнеп киләм, утырам, сөйләшеп утырабыз, нинди генә эшең булса, бергә эшлибез. Һәм менә шундый безнең мөнәсәбәт. Безнең мөнәсәбәт яхшы, без начар мөнәсәбәт түгел. Күпме булдыра алабыз, хатыныбыз өчен, дусларыбыз өчен тырышабыз, тырышып куябыз. Ләкин алар киреләнә икән, каприз дип атала инде, урысча каприз, киреләнә икән, кылана икән, без артыгын булдыра алмыйбыз. Без тырыштык, калган нәтиҗә Аллаһы Тәгаләдә. Әгәр дә без телефоннан менә хатыныбызга яздык сообщение һәм көтеп утырабыз нидер, көтеп утырганчы без Аллаһка ризалыгы өчен ике рәкәгать көнгә намаз укысак, Аллаһ Тәгалә бит ул кешене я яздыра, я яздырмый. Я китерә, я китерми безнең янга. Шуңа күрә кемдер бик каты көтеп утырганчы без Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылсак, Аллаһ Тәгалә ул кешене китерәчәк, ул кешене яздырачак, чөнки ул иң кодрәтле зат. Аңардан гына тора, ул кеше безгә язачакмы, җавап бирәчәкме, юкмы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең кулы булу иң зур дәрәҗәгә безне күтәрергә мөмкин. Һәм кеше, әгәр дә стабиль сыйфатлы, ныклы мөнәсәбәтләр көтә икән, хатыныннан яисә кеше белән мөнәсәбәт һәрвакыт нык була алмый. Кешенең натурасы, асылы шундый, алар бүген мондый, иртәгә тегенди. Без аны кабул итәргә тиеш, ничек бар, шулай. Аларга яхшы мөнәсәбәттә булырга тиеш, күңелебездә борчылу булырга тиеш түгел. Безгә мөһим, Аллаһ Тәгалә безнең белән разый булсын. Аллаһтан таләпләре үзгәрми. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт безнең белән. Әгәр Аллаһ Тәгалә без гыйбадәтне кылсак, Аның колы булсак, чын күңелдән Аңа гына хезмәт итсәк, Аллаһ Тәгалә безнең тормышыбызны җайлаячак. Монда инде һәм бу дөньяда да, иң мөһиме ахирәттә дә. Һәм бу турыда Фәҗр сүрәсенең соңгы аятларын китерәсе килә. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Я я әйятухән нәфсул мутмаиннәх ирҗи'i илә раббики радиятән мәрдия фәдхули фи гыйбади вәдхули җәннәти. Тәрҗемәсен күбегез инде белә. Күңеле тыныч булган, күңеле тынычлыкка ирешкән зат. Дин безне шушындый затка әйләндерә, чын күңелдән шундый зат, күңеленнән күңелдә тынычлыкка ирешкән зат. Кайт Раббың янына. Нинди рәвештә? Аның белән разый рәвештә һәм ул синең белән разый рәвештә. Һәм кер коллар, кол, минем колларыма, минем колым бул. Һәм шул вакыттан инде соң белән аятта аят сүрә белән бетә, кер җәннәткә. Һәм бу безнең өчен иң теләнгән сүзләр Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Әгәр Аллаһ безне каршы алса һәм әйтсә, кер җәннәткә. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, динебезне дөрес аңлап, тормышта дөрес кыланып, күңелебезне тәге тынычлыкны югалтмыйча, ахирәткә күчкәч, Аллаһтан шул сүзләрне әйтергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен.